Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Эш сәфәре белән Түбән Камада. Рөстәм Миннеханов ВПЛА һөҗүме зыян китергән йортта яшәгән кешеләр белән очрашты. Ярдәм янәшә. Волонтерлар эвакуацияләнгән шәһәрдәшләргә кирәкле ярдәм җыялар. Юл йөрү кагыйдәсен үтәмәгән электр самокаттагы ир-ат велосипедчы бала белән бәрелешкәндә һәлак булган. Аккаен мәчете төзелешендә яңа этап. Без ишек алдына мына шундый таш җәябез җәмәгать. Аллах йорты ишек алдын төзекләндерүгә акча җыю игълан ителде. Түбән Камага пилотсыз очкычлар һөҗүмендә зыян күрүчеләрнең барысының да хәле тотрыклы, аларның гомерләренә куркыныч янамый. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Радмир Биләев белдерде. Исегезгә төшерәм, безнең шәһәр БПЛА һөҗүменә дучар булды. Торак йортка һәм нефть химиясе комплексы предприятиесе зыян күрде. Гадәттән тыш хәл урынына шәһәр җитәкчеләре, коткаручылар, табиблар, хукук саклау органнары хезмәткәрләре килеп җитте. Тулырак алдагы материалда. Бәйрәм иртәсе бу тынычлыкны пилотсыз очкыч тавышы боза. Һөҗүм нәтиҗәсендә 12 катлы йортка зыян килә. Урынга шәһәр җитәкчеләре һәм барлык ашыгыч хезмәтләр оператив рәвештә килеп җитә. Йорт эчендә калган кешеләрне тиз арада чыгара башлыйлар. Без йокладык. Минем егетем ишетте оча торган тавыш, мотор сыман. Уятты мине, мин тордым, җидем киемнәремне, аннан соң чыгып киттем прихожий якка. Ул килеп бәрде, ишеттек без. Нык сильный тавыш, киемнәребез калды, әйберләребез калды. Ягы үзебез исән калдык. 4 кеше зыян күрә, 3-се көчле стресс кичерә, тагын берсенә операция ясыйлар. Хәзер аның хәле тотрыклы дип бәяләнә. Рөстәм Миннеханов кушуы буенча Түбән Камага республика премьер-министры Алексей Песошин килә. Ул зыян күргән торак йортта булып, биредә яшәүчеләр белән аралаша. Башта вакытлыча урнаштыру пункты Алмаш базасында оештырыла, соңыннан шәһәрдәшләрне шифалы шифаханәсенә күчерәләр. Шундый яхшы комната бирделәр безгә. Әле башта сразу мәктәптә кирдек без мәктәпкә, анда инде чәйпити булды безнең белән. Все нормально урнаштырдылар. Кругом кая карасаң да безгә отношение булды, яхшы отношение, нормальное. Вот, даже удивительно, даже әйтергә можно до слез шундый. Внимание. Радмир Биләев билгеләп үткәнчә, йортны торгызу өчен якынча 1 ай вакыт кирәк була. Бу эшне тәҗрибәле подрядчы компания башкарачак. Хәзер кирәкле документлар әзерләнә. Кешеләргә ярдәм итү йөзеннән кайнар линия булдырылган. Әлегә анда 53 мөрәҗәгать кабул ителгән. Зыян күләмен бәяләү өчен махсус комиссия булдырылган. Шулай ук компенсация түләү мәсьәләсе буенча республика хакимияте белән сөйләшүләр алып барыла дип белдерде шәһәр мэры. БПЛА һөҗүменнән соң Түбән Камага эш сәфәре белән Татарстан рәисе килде. Рөстәм Миннеханов зыян килгән күп фатирлы йортны карап чыкты һәм анда яшәгән кешеләр белән аралашты. Хәзерге вакытта шифалы шифаханәсе базасында оештырылган вакытлыча урнаштыру пунктында 31 кеше яши. Республика башлыгы кыска вакыт эчендә җимерелгән конструкцияләрне сүтүне оештырырга, торгызу эшләрен башкарырга, шулай ук бөтен бинаны капиталь ремонтлауны тәэмин итәргә кушты. Шулай ук Рөстәм Миннеханов ягулык энергетика комплексының тотрыклы эшләве буенча штаб утырышын үткәрде. Анда һөҗүм нәтиҗәләрен бетерү, шулай ук сәнәгать предприятиеләре һәм шәһәр инфраструктурасы объектларында өстәмә иминлек чаралары турында фикер алышынды.
Түбән Кама яне бердәмле күрнәге күрсәтә. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан үзәктә БПЛА һөҗүменнән соң эвакуацияләнгән кешеләргә кирәкле ярдәм җыю оештырылды. Волонтерлар кием, салым, шәхси гигиена чаралары, йорт хайваннары өчен азык-төлек кабул итәләр. Барлык әйберләрдә яңа булырга тиеш. Гуманитар ярдәм җыю үзәге ял көннәрсез эшли. Иртәнге 9-дан кичке сәгать 6-га кадәр. Электр самокаттагы ирод велосипедче бала белән бәрелешкәндә хәлак булган. Авария студентлар урамындагы 18-нче йорт янында теркәлгән. Дәүләт автоинспекциясе хәбәр иткәнчә, 41 яшьлек шәһәрдәш исере хәлдә 2 тәгәрмәчле транспорт белән идарәне югалткан һәм велосипедта барган 10 яшьлек малай өстенә менгән. Зыян күрүче бала хастаханәгә озатылган, ирод урында ук хәлак булган. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара. Соңгы берничә ай эчендә Түбән Камада самокатлар һәм башка транспорт чаралары катнашында 6 юл һәлакәте булган. Аларда 7 кеше төрле дәрәҗәдәге имгәнүләр алган. Самокатчыларга кагыйдәләрне искәртү кирәк. 7 яшькә кадәр балалар самокатта бары тик өлкәннәр белән генә йөри ала. Тротуарларда 35 килограммнан авыррак самокатларда һәм сәгатенә 25 чакрымнан артык тизлек белән йөрү ярамый. Бер самокатта 2 кеше йөрү тыела, һәм мондый күренешне еш күрәбез. Барлык махсус юлларда һәм тротуарларда да өстәнлек һәрвакыт җәяүледә. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Tatar Life аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Аккаен мәчете төзелешендә яңа этап Аллах йорты ишек алдын цикләндерүгә акча җыю игълан ителде. Билгеләгән төп эшләрнең берсе брусчатка җыю. Исегезгә төшерәм, 35А микрорайонда торгызыла торган мәчет быел шәһәрнең 60 еллыгына ачылыр дип көтелә. Бу изге эшкә ничек кушылырга? Салих хәзрәт Ибраһимов үзе сөйләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле дин кардашларым, хөрмәтле шәһәрдашлар. Аллаһның рәхмәте белән без Аккаен мәчетнең ишек алдын оештыра башладык. Мәчет алды матур булсын өчен һәм шунда кирергә уңайлы булсын өчен без ишек алдына менә шундый таш җәябез җәмәгать. 1 квадратный метр бу таш белән аның эше белән бергә 3800 сумнан 4000-га кадәр аның бәя булачак. Мәчеткә йөрүченең адым сайын гынахлары кичерелә. Adım sayın ona əcir savab yazıla. Hem biz cemaat bu adımlarga sebepçi bulayık. Bu izgilikte katnaşık. Her biri bizden ilişimiz çıksın. Hem Allah tekablardan kılsın. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.